Шулай ук татар биюләрендә парлы биюләргә зур игътибар бирелә. Бу соло, парлы бию, парлы күмәк бию булырга мөмкин. Шуңа күрә без хәзер татар биюендә еш куллана торган парлы биюләрдәге торышлар турында әйтеп үтәбез. Борынгы татар биюләрдән карасак, анда егетләр белән кызлар бер-берсенә кагылырга тиеш түгел. Шуңа күрә кызлар биюдә аерым, ә егетләр аның белән янәшә йөри. Рәхим итегез. Алга барабыз. 1, 2, 3, 4. Куллар калтырамый, егет үзен кыздан өстәрәк тота. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 борылдык. 1, 2, 3, 4. Кыз яла. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 20-нче гасыр башында революциядан соң кануннар үзгәрә. Һәм егетләрнең кызларга якынрак килеп бию мөмкинлеге ачыла. Беренче тырыш кыз кулчуклары белән егеттән йөзен каплый, ә егет кызның кулыннан һәм биленнән җиңелчә тотып озата бара. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Икенче тырыш кыз кулы белән итәген тота. 3, 4, 5. Өченче тырыш кыз яулыкны читтән тота. Әзер. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Хәзер шулай ук, ләкин егетнең кулы кыз артыннан искә күтәрелгән. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Хәзер булай да булырга мөмкин. Егет сул кулын артка куя, уң кулы белән кызның сул кулыннан тотып сутыну эшли. Кыз егет тирәле әйләнә. 3, 4, 5, 6, 7. Хәзер егет җиңелчә шүгәли, кыз аның тирәле итәген тотып әйләнә. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Бу да кызның егет кулы астында әйләнә торган бер бию элементы. Хәзер кулларны бер-берсенә куябыз. Без моны әйлән-бәйлән биюләрдә кулланабыз. Атлыйбыз. 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Икенче якка. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Тагын бер тырыш. Без аны шымабаз дип атыйбыз. Егет кызны сул кулы белән терсәгеннән, уң кулы белән биленнән тота һәм бар амплитуда буенча кызны алып бара. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Яхшы. Борылганда тагын бер киң таралган йөреш. Бу әйләнгәндә җиңелчә шүгәләп алу. Әзер. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Менә бу бер-берсенең аркасыннан тотып ясалган шылбыр әйләнгән вакытта тизлекне арттыра һәм кызга ышып китмәскә мөмкинлек бирә. Бу безнең хореографлар ачышы. Хәзер әйләнгәндә тизлекне арттырыр өчен бер-берсенең терсәкләрен тоталар. Алсу, син аның терсәген тот. Әйләнәбез. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Егет кызны егылып китмәсен өчен тотып тора. Тагын бер тырыш. Егетнең сул кулы билбауда булырга мөмкин. Уң кулы кызның сул кулы белән шылбыр ясый. Кызның ике кулы да егылып китмәс өчен тоташкан. Рәхим итегез. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Алга таба тырыш. Ике кулын күтәреп, кыз егеткә аркасы белән баса. Егет аның артында.
Түгәрәк буенча хәрәкәтләрне шулай ук алышынабыз. 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Монда куллар белән күп нәрсә эшләп була. Бу якка әйләндерәбез. Бу якка әйләнәбез. Җегет тирәли әйләнәбез. Кызга артык якын килмичә, куллар ярдәмендә кызны үз тирәли әйләндерү татар биюендә үзе бер аерым тарих. Хәзер безнең бер-беренә тартылу тырышы. Кыз егеткә яки читкә карый ала. Тотынып, шүгәләп әйләнәбез. 3, 4, 1, 2. Кыз йөзен яшерә ала, яки кулларын итәген тотып, йөзен ача да ала. Егетнең кулы түбәтәйдә, билбауда, артта, билдә булырга мөмкин. Монысы инде хореограф фантазиясыннан тора. Так далее.